Әлхәмдүлилләһи раббил аләмин, вассалату вассаламу аля расулихи Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи әҗмәин. Бер вакытны шундый бер кеше бар иде, Аль-Гали ибн Хусейн. Һәм анарда бер хатын-кыз кол бар иде. Шул хатын-кыз кол бер вакытны савыт-сабада су алып барганда, шул савыт-сабаны төшерә дә вата. Һәм шунда Аль-Гали ибн Хусейн була. Шуны күрә. Ачу чыга бит инде хәзер. Һәм шул кыл, хатын-кыз кыл, ул мусульман була һәм ул шундый сүзләр әйтә. Бер аятны китерә. Аль-Имран сурасында 134 аят. Шул ук вакытта төшерде дә, тегенә карап әйтә, "Вәл казиминал гайз" ди. Ачуны тотучылар ди. Бу иманлы кешеләрнең сыйфатлары. Теге Аль-Гали әйтә, "Мин тоттым" ди ачуны. Вәл-афина анин нас ди. Һәм кешеләрне гафу итүчеләр ди. Бу Аль-Гали әйтә, "Все, мин сине гафу иттем" ди. Валлаху юхиббул мухсинин ди. Һәм Аллаһ субхану ва тааля изгелекне кылучыларны ярата ди. Һәм шул вакытта Аль-Гали әйтә, "Все, син ирекле бар" ди. Җибәрә моны. Ягъни карагыз, ничек кызык килеп чыга. Бер яктан бу белемнең файдасы. Бер яктан ахирәт өчен алабыз бит, ләкин бу дөньяда да аның файдасы бар. Бер яктан. Икенче яктан менә бу кыйсса безгә күрсәтә. Безгә үзебезгә дә өйрәнеп. Без әлбәттә үзебез өйрәнәбез, тырышабыз, тормышка кертергә тырышабыз, кулланабыз, ләкин менә үзебез арабызда моның турында онытабыз. Әлбәттә, кардәшең булганда, кардәшем, менә Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаху болай әйтте, Аллаһ Тәгалә болай әйтте. Галимнәр әйткән сүзләренә таянып, нәтиҗәсенә таянабыз, әйтәбез, аңлатабыз. Ләкин бу иптәшләр янында. Ә менә гаиләдә без аны менә кулланмыйбыз. Хатынга карата, иреңә карата, балаларга карата. Без анда күп очракларда тырышабыз дин буенча инде, ләкин вроде әйткән сүзләребез дөрес тә вроде, ләкин хадислар китермибез, аятлар китермибез, галимнәр сүзләрен китермибез. Мәсәлән, хатының тыңламый, шул вакытта китер, матур сүзләр белән, әрләп түгел, кычкырып түгел, менә тыңламыйсың син болай тегеләй дип, яисә хатын кыз күрә икән, ир кеше үз вазифасын үтәми икән, Аллаһ кушканча, син хайван дип утырмасын, ал хадис, ал аят, галим сүзләрен кара, матур итеп утырып аңлатып җибәр. Менә бу Аллаһ ризалыгы өчен дигән мәхәббәт бер яктан, ә икенче яктан бу безнең гаиләбездә Аллаһ сүзен, пәйгамбәр сүзен күтәрү дигән сүз, динебезне күтәрү дигән сүз, хикмәт белән. Шул вакытта мин уйлыйм, күп безнең мәсьәләләр, күп проблемалар гаиләдә чишелер һәм китер. Чөнки әгәр дә син хатыныңа аңлатасың икән, ул маудуаны, ул теманы аласың икән, өйрәнәсең икән, шул вакытта үзеңә карата да үзеңнән башлыйсың бит син аны. Син әгәр дә хатыныңа аңлатасың килә икән, син үзеңнән башла. Ә ничек башлыйсың? Әгәр дә өйрәнәсең икән, карыйсың, шул вакытта, ага, хатыным болай эшләде, ә мин ничек тиешим эшләргә дигән сүз сорау килеп туа да, син аны да карый башлыйсың. Һәм әгәр дә син гаепле булгансың икән, ул гаепне үзең табасың да. Һәм хатыныңа аңлатасың. Шуңа күрә монда бер яктан үзеңә карата мәхәббәт уяна, Аллаһ ризалыгы өчен. Һәм хатынга карата. Һәм хатынга аңлатсаң шул яктан, хатын да моны ишетеп, кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә аның йөрәгенә сезгә карата да күбрәк мәхәббәт сала башлый. Ни өчен? Чөнки бит син үзең нәфесеннән әйтмәдең, син үзең теләгеннән әйтмәдең, син дәлилләр китереп, менә аят, менә хәдис, менә галимнәрнең фикерләре, менә бу аят белән хәдискә карата. Һәм әгәр дә шуны кертсәк, тырышсак, аны менә кулланырга гаиләбездә, бәрәкәте күбрәк булачак. Ә без бит, мәсәлән, төнлә чакырасың хатынны, хатын юк ди. Без анарга әйтмибез. Ләкин уйлап җирибез, ничек инде син, менә хадис бар бит. Әгәр дә ир кеше хатынны чакырды, хатын анарга яна килмәде якынлык кылырга. Аны төне буе үтәгән хәтлек фәрештәләр ләгънәт кылалар. Хадис башыбызда бар. Әмма ләкин анарга аңлатмыйбыз. Имештер, үзе белергә тиеш. Без дә бик күп нәрсә беләбез бит, ләкин алай да безгә исебезгә төшерә кирәк бит. Чөнки искә төшерәсең икән, ул яңадан ишеткән шикелле хадис була. Гаделлек турында. Ике балаң синдә бар. Бер балага бүләк бирдең, икенче балага бүләк бирмәдең. Шул вакытта хатын аңлата. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху гаделлеккә өйрәтәдер. Шуңа күрә бер шундый вакыйга булган бит, бер сахаба бер балага бүләк бирде, икенчесенә бирмәде. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи әйтте, тегеннән ал. Гадел булырга кирәк. Монда да искә төшерергә кирәк бит аны безгә, кардәшләр. Шуңа күрә менә ул аңларга кирәк. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху әйтте бит бер хадисендә, һәрбер бала фитри иман белән туа. Бу, менә бу фитри иман бер яктан үзе фитри иман, икенче яктан ул программа. Ул рухи ризык сорый. Өченче яктан, ул йөрәккә безнең салынган җәннәткә өметләнү, җәннәткә бару, теләк җәннәткә, ул салынган безгә. Дүртенчесе, безнең йөрәгебезгә менә шул дәлилләр кирәк. Аят, Коръән, галимнән сүзләре. Ул кирәк безгә, йөрәкләребезгә. Әгәр дә берәр проблема килеп чыга икән гаиләдә, әгәр дә шул секундта синдә белем аның турында юк икән, аятлар, хадис, галимнән сүзләре юк икән, син ул мәсьәләне калдырып тор. Өйрән аны, кара, сораш, ә шуннан утырып хатыныңа аңлатып җибәр. Балалар белән дә шулай эшләргә кирәк. Ә моны эшләмә дип әйтәсең, все, юк. Бала эшләмә, ни өчен эшләмәскә балаларга аңлатырга кирәк. Монда да шулай, кардәшләрем. Мин бала түгел, мин зур инде, минем хатыныма 30-40 яшь дип утырырга ярамый. Аллаһ субхану ва тааля безгә, олы кешеләргә 100 мәртәбә сабырлык турында әйтә Коръән Кәримдә. Безгә сабырлык турында. Олы кешеләргә вроде высшее образование бар вроде. Мәктәп бетергән кеше 100 мәртәбә безгә Аллаһ Тәгалә әйтә сабырлык турында Коръән Кәримдә. Безгә дә, кардәшләрем, яшькә карарга кирәкми. Һәрбер кеше бала шикелле ул. Аңлатырга кирәк. Чөнки без зәгыйф. Бу балачак белән бәйле түгел. Адәм баласы асылда зәгыйф ул. Шуңа күрә безгә искә төшерергә кирәк. Сәхабәләр утыралар, әйдә, искә төшерик дип, белгән нәрсәне искә төшереп утыралар. Чөнки аны искә төшерәсең дә, яңа мәсьәлә шикелле кабул итә башлыйсың. Нәрсә мисал китерәм? Үзгә тәҗрибә итеп карагыз әле. Менә вәгазьне ишетәсез, ярый. Икенче тапкыр шул вәгазьне яңадан тыңлагыз. Тыңлап карагыз. Сез аны яңа информация шикелле, яңа мәгълүмат шикелле кабул итә башлыйсыз. Әгәр дә әйтсәгез, юк, мин ишеткәнем бар инде, тыңламыйм, шулай була да. Бер нәрсә керми. Ләкин яңадан шул ук хадисне, шул ук аятны, аятны яңадан тыңласан, яңадан тыңлаган шикелле була ул. Йөрәккә май шикелле. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә кардәшләрем һәрберебезгә дә оялмаска, аят, хадис белән галимнәрнең фикерләренә таянып, гаиләбездә балаларыбызга, хатыннарыбызга, ирләребезгә аңлатып яшәргә насыйп иләсә иде. Бер яктан аңлату, мәсьәләне чишү, икенче яктан, кардәшләрем, бу белем. Син белем алдың, башкага җибәрдең. Бу белем өчен сиңа савап булачак, иншалла. Субханакаллаху бихамдик, ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.